Biz әле соңгы шушында буындыр. Үзебезнең ата-бабаларыбызның үткәннәрен киләсе буынга бирүче бер шылбырдыр без. Менә шушыны, шу шылбырны үзмәчә шушы бездән соңгы буыннарга тапшыра алсак идек. Үзешчән композиторларны халыкчан моң ияләре диләр. Алар үзләре шигырен дә язалар, көен дә чыгаралар, үзләре уен коралларында да уйныйлар. Аларда сәләт тә, моң да бар. Җырларыннан ихласлык сибелеп тора. Аның моңлы көйләре йөрәкнең нәкъ үзәгенә үтеп кирип, күңелдә мәңгегә сеңеп кала кебек. Мине телим дусларга көннәрнең яктысын, төннәрнең айлысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Бүгенге көндә Фәнир Галимов үз көнен үзе күрерлек Башкортстанның Туймазы шәһәрендә урнашкан саллы гына шәхси предприятие җитәкчесе. Ләкин гомере буе ул җыр сәнгатенә тугры булып яши. Нәрсә җитми соң аңа дип әйтүчеләр дә бардыр. Һәм бу сорауга аның һәр вакыт үз җавабы бар. Үзе күңел тарта торгандыр инде ул нәрсәгә, чөнки мен инде бигрәк тә Казанга йөри башлагач, менә шәйберләр минем күңелемә тия башлады. Мен 2005 елдан бирле беренче 1000 еллыкка Казан урамнарын без инде үзем төп профессия буенча энергетик. Безнең предприятиедә, шул оешмада электриклар без бөтен Россиядә эшләп йөрибез. Казанда эшләргә туры килде. Шушында йөреп мин Фән Вали Әхмәтов белән йөри торгачтан ул шушындай мега мөхиткә керә башлаганмындыр. Шуннан инде безнең иҗади дуслык аның белән китте. Бик күп җырлар белән ул инде башкарды. Инде бик күп җырлар инде. Мин инде хәзер хәтерләмим дә, но бер 30 җырны ул җырлый торгандыр инде. Хезмәт иттек туган җиргә, сатмадык газиз илне. Казанышлар ялламадык, түрәгә бөгеп илне. Авыр диеп уфтанмадык, югалмадык без качып. Ала бардык, җигенмәдек, дошман торса да басып. Шушы җырлар белән ул мине алып чыгып китте инде. Әйдә концертлар белән йөрибез дип. Мине Татарстан, бөтен Россия буйлап бик күп йөрдек. Монда тиз генә эшемне эшлим дә, механик булып эшләйм. Без инфәм белән ишаратна да йөртеп концерт белән бик күп еллар йөрдек инде. Шуннан башланды менә шушы теге кешеләр белән очраштыру, шушы какой-то үземнең татарлыкны белү. Һәм инде үземнең тормышымда нәрсә җитмәгән икәнне, нәрсә җитмәгәнне мин аңлый башладым. 1, 2, 3. Аны үзе дә белмәйер, үзеннән килә дә чыга булды. Аны әйтеп була торган әйбер түгел кил чыгару. Аны шигырьне уйлап утырып язып була бит инде ничектер, сызып баргытып була. Монда көйне инде Ходай Тәгаләдән берәр фарман килә торгандыр инде. Шулай дип уйлыйм инде мин. Язып кына утырып кына мин ки чыгарам дип чыгарып булмый ул. Я ул машинада барганда аның инде
лобовой неге қоя тикісіне, өзі машина тауышына енді ритмға даңғар деп бара-бара бір күй келіп шыға енді. Қоядыр барып қайтса, уже бір күй жиып алып қайтау. Шонан бір кәліп ішкертәбіз де енді. Шонан халыққа тапшырабыз. Башкортстанның Туймазы районында байтак кына олуг шәхесләр, олуг талант ияләре туып үскән. Аларның кайберләре әле дә шушы төбәктә яшәп иҗат итә. Фәнир Галимов та нәкъ шундыйлардан. Нинди генә үрләр, нинди генә биеклекләр яуласа да, аны гомере буе туган ягы, авылдашлары белән зур агачның тирәнгә киткән куәтле тамырлары кебек җыр бәйләп тота. Мен енді шушы Туймазы районында Төменек ауылында туған жігітмін. Ишлі ғайлада өстегенде біз 7 бала, бәләкей генә йорт, анда әбікей, 100 яштан өтіп дөнья қойды. Әтеки, инәки, мына 10 жан бәләкей генә йортта біз яши торган сәке инде элекке вакытта. Пиш каршында сәке ул, шул сәкедә тезелеп ята торган идек. Иң башта битендә олы ята кырыйга, аннан бәләкирәк, әти белә әни янына иткәнче иң бәләкиләре бит инде. Алар әти, әни кочагында яталар инде. Әбекәй безнең инде ул олы кеше буларак, аңа тимердән ясалган карават бар иде, әти тимерчедә ясаткан. Шул караватта әбекәй мәрхүмкәй ул королева беренче булып ул ята торган иде инде. Авыл тормышы, көтүен көттік, мал қарадық, пам комбайнер болдық, плугларда ердік, оқыдық. Әйтәм инде ансын бик әйбәт оқыдым деп әйтә алмайм, чөнки аның заманында шулай булгандыр инде. Без инде эштән башка әйбер бик күрмәмездер дип уйлыйм мин. Бәләкидән үк пишән әзерләү, утын әзерләү, ул инде колхоз эшендә без бәләкидән үк уже амбарда ашлык тазарту белән, ашлык алып кайту, аны бушатып, көрәк белән бушатырга кирәк. Элекчә, хәзергечә түгел бит инде, бар да нидә? Шушы эшләр эшләп үскән балаларыбыз. Кел монда, кел инде. Кел монда, кел, курыкма. Кел монда, кел, инде. Аның балачагы онытылмас хатирә бизәкләре белән шуар. Шуңа күрә аның үзендә үзеп эшләрлек ир-егет һөнәре һәм хишчәнлек тә бар. Фәнирнең әти-әнисе 7 баланы да ипле, артыгын иркәләмичә, тырыш, эшчән, туган җанлы итеп үстерәләр. Ишле гаилә булгач, әниләре көн аралаш мич тутырып ипи сала. Сугышның бөтен михнәтен тотыган әтисе язмышы бик тә гыйбрәтле. Ул яу кырында контузия алып, яраланган хәлдә немецларга тоткынлыкка төшә. Концлагердән алар 15ләп тоткын качарга ниятли. Әмма барып чыкмый. Кылган гамәлләре өчен фашистлар вәхшиләрчә үч ала. Тизеп бастыралар да берәм-берәм ата башлыйлар. Араларыннан бары бер кеше, Фәнирнең әтисе генә исән кала. Аны Норвегиядә Америка хәрбиләре коткара. Туган авылына, Төмәнәккә, ул 1946 елда кайтып егыла. Аны әнисе, Фәнирнең әбисе, Биби Накыя аякка бастыра. Әбекәй мәрхүмкәй
яздан башлап көзгө кадәр ул һәр вакытта яланда була торган, урманнан кайтмый торган иде ул. Ул аягында галошаның, тула оек, шуны кигән, юкагына өстенә кия, һәр вакытта ул шулай йөрде. Һәр вакытта безнең су инеш буенда ул кое ясап торды. Аны инде Нақия кыйсы дип, Биби Нақия исемле, Нақия кыйсы дип, бөтен безнең урамның тирәсендәге шушы тирәдәге кешеләр бөтен шу кыйдан су ала торган. Ул инде яз көне, язгы ташуда су күмеп китә, ул елгадан бик ерак түгел иде. Бер 6-7 метр гына читтәрәк кое, шакны югарырак җирдә. Һәм инде шушында язы ташын үтү белән әбекәй мәрхүмкәй шушында төшә торган кыйны ясап куя торган, бездә янына төшә торган инде. Ул шушы кыйны һәр вакытта ул тотты. Башкортстанның Туймазы каласыннан ерак түгел урнашкан Төмәнәк авылы районның иң зур һәм иң борынгы авылларының берсе булып санала. Тарихи документларга караганда, ул моннан 450-500 еллар элек үк барлыкка килгән. Авылга Төмәнәк Кудайметов дигән кеше нигез салган. Ул 1692 елның 6 май килешүе нигезендә үз көче белән җирне эшкәртә алмавы сәбәпле бу урынга читтән килгән татарларны урнаштыра. Инде тарих буенча 1690 елларда Минзәлә якларына килеп утырган безнең инде бабыкайлар, мин инде аның тарихында тикшереп чыктым. 6-7 гаилә килгән монда. Шушы гаиләдән безнең таралган авылның бүгенге көндә 1200-дән артык кеше яши. Ул инде 18-нче гасырда шулай булган, 19-нчы гасырда шул халык күбәя. Шушы без инде Илфак Шигапов мәрхүмкәй белән аны бик эзләй башлаган идек. Ул инде менә шулай ярты нейне ул алып китте. Бөтен авылны мин актарып чыгам, табам бөтенсендә дигән, туганнаштырып бетерәм дип, туганнарын табам. Минем инде үземнең ул туганнарны бер 10-га якын гаиләне авылда тапты. Бер уйламаган гаиләләрдә. Алар күршедә булган, чак кына тегендәрәк булган. Менә шушылар минем 4 буын элек, 5 буын элек туганнарым булып чыктылар. Менә шушындый безнең авыл шушы 4-5 гаиләдән турып киткән авыл. Сулар ага, гомерләр үтә, чырлар алышына тора. Безнең заманда хәлле кешеләр күп очрый. Әмма алар арасында изгелек кылу минем бурычым дип исәпләүчеләр бармак белән санарлык. Фәнир Галимовның башкарган изге эш гамәлләре исә бихисап. Төмәнәктә мәчет салдыруга зур өлеш кертә, таш чишмәне яңарта. Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашлары хөрмәтенә төзелгән һәйкәлне төзекләндерә. 2017 елны үз авылында Бабай утары дип исемләнгән этнографик музей ачып җибәрә. Һәм авылга яңа жан өргән кебек була. Балаларга мин сөйләп карыйм, оныкларга. Менә шу вакытта безнекеләр бабыкайлар шулай яшәгән. Шундый йортларда яшәгәннәр, су булмаган, ут булмаган, нашай берләр сөйләгәндә минем оныкларым аңламыйдыр. Чөнки нәрсәктә мин шушыларны аңлатып әйтәм, моны оныкларга ничек аңлатырга кирәк икән. Бисмилла әйтеп башлаганбыз микән, мин азында белмим. Безнең каян әйберләр алырга дип йөргән вакытта безнең шушы үзебезнең Туймазы районында бер немец Василий Васильевич немец җыган шушы әйберләр бер апа белән җыгандарлар, күп итеп музей экспонат җыганнар. Әмма әйтмим инде кайсы икән, булар әйткәннәр, сез буларны давай чыгарып атыгыз, моннан икенче әйберләр без бу комнатага куябыз дигәннәр буларга. Бу миңа шалтырата. Менә шулай сездә шундый ни бар икән, сезгә мен әйтәм, куян сез белеп шушы кадәр әйттегез.
3 машина төяп, моннан әйбер алып кайттык. Менә монда безнең икмәк пишмагы. Икмәк пишмагын шуның өчен эшләп куйдым. Хәзер балалар икмәкнең ничек, кайда үскәнен белмәйләр. Шуңа күрә алар менә икмәкне күреп, менә шушы капчыгым тулые, ул тулые хәзер менә бетте. Тагы китереп куясым бар. Балалар үзләре салып шушы бодайны. Менә элек ничек үткәргәннәр әбиләребез, бабайларыбыз. Шушыны әйләндереп, менә шушыны әйләндереп. Бу тегермән җирнәбә дип аталар. Кул тегермәне алар үзләре үткәреп, ярып шушыны иләк аркылы үткәреп, чып-чын он дип менә шушыны чып-чын он дип кайсы балалар инде капчыклар сорап, савытлар сорап мин аларга биреп җибәрәм. Алар инде өйгә әнибезгә, тибезгә күрсәтәбез диләр. Шынлык, әгәр дә шынлык булмаса, кешегә ышандырырга кирәк бит. Кеше күрергә тиеш, үзенең үткәнен, үзенең бабаларының үткәнен күрергә тиеш. Уланы күрмәсә, уланы ышанмый, күрмәй, аннан тагын нәрсәдер, шуны ышандырыр өчен тагын нәрсәдер эшләргә кирәк. Монда ышанып торасы юк. Үзе килеп тотып карый да, шунда уже ул белә, бабалары ничек яшәгән аны. Сез менә бу өйгә кергәчтән кешеләр менә әле генә кеше чыгып киткәндә килеп керләр кебек тоела дип безнең монда карарга килгән туристларыбыз шулай сөйлиләр. Олырак яшьтәге апаларыбыз үз өемә кайттым. Хәзер кайсысы балаларында тора, кайсының өен сатканнар. Менә бер апабыз олы яшьтә 80 яшьлек апабыз ана шул самавыр кырына утырды. Күз яшьләре тама инде. Елай, чын-чынлап елай. Балалары 2 тапкыр кирделәр. Әни әйдә чык инде. Әни әйдә инде. Юк, менә утырган, мин үз өемә кайткан кебек дип. Менә чын барлыкка кайтып кирәләр алар. Иң матур сыйфатларын чагылдырган кеше дип тулы мәгънәсендә әйтеп була, чын мәгънәсендә. Инде без теге күп киләләр бит, менә бабай утарын карарга киләләр, анда инде бик матур очрашулар үткәрә инде ул. Безнең фәниребез юк шул, бездә дә шулай иттереп эшләүче булса, дип менә шулай бик баган моңаеп кына кайтып китәләр инде. Чынлап та фәнир әле безнең Башкортстанда берәү генә. Татарстанда, бүтән җирләрдә бәлки бардыр. Менә мин белгән инде иң кешелекле, иң ярдәмчыл дан сиңа гомер буена эшләр, әле балаларыңа да җитәр синең даның диде. Менә шушы әйберне мин фәнирдә күрәм. Бүген бабай утары Башкортстан җирендә татарларны үз кочагына җыя торган урыннарның берсе. Нәкъ бу җирләр аның тагын бер хыялын тормышка ашырырга ярдәм итә. Ул да булса татар халкының иң талантлы, иң тәрбияле, күркәм сыйфатларга ия булган татар яшьләрен бергә җыю. 19 елны беренче тапкыр без үзебездә 350 баланы без анда сәләт лагере оештырып уздырдык. Үткән ел әзерләнгән идек, сәбәпләр аркасында булмады. Менә быел инде ныклап тагын әзерләнәбез. Быел да кәмендә дә 300дән дә булмаган балалар уздырып, аларга без табигать, тормыш ничек башланган, бу себерке нәрсә өчен кирәк, ничек итеп монча себерке бәйләсең, ничек итеп аны пешерәсең, ничек итеп аны шабынасың, ничек итеп икмәк пешерәсең, ничек итеп столовойларда без бәлешләр пешерергә, шумаклар пешерергә, балаларны менә шушы әйберләргә без анда өйрәтәбез. Теге бер ана килгән ди, Мулла бабайдан сорарга. Мулла бабай, менә баланы таптым мин, хәзер үстереп киләм инде. Кайчан тәрбия бирә башларга кирәк? Күп ничә яшьтәсең әле балаң дип сорый? 1 яшьтә. Инде менә главный бер ай төгәл 1 елга саңа калган дип әйтте ди. Менә шушы әйбер ул никадәр без аларга иртәрәк бирә алабыз шушы әйберне. Алар иртәрәк теге пока телефонга тотынганчы, пока әллә инде теге информацияле мөхитенә кирип киткәнче, без әгәр дә башта шушы нәрсәне бирә алсак, миңа калса балаларыбыз тәртипле, тәрбияле һәм белемле булып үсәрләр дигән нидә яшәбез инде, Алла берсе. Айнурны нишләтәбез укучылар?
Barşamızga. Nişe tapı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Халыкны тарихка, мәдәниятле булырга бары мәгърифәт аша гына өйрәтеп буладыр. Шуңа күрә дә ул Тыймазы шәһәрендә татар үзәген ачып җибәрә. Бу оешманың төп максаты татар халкының бай мирасын саклау һәм үсеп килүче буынга тапшыру. Биредә нәниләр өчен ана телен өйрәнү, кул эшләре, җыр бию түгәрәкләре эшли. Бер бинада Ак Калфак җәмгыяте һәм Тыймазы радиосы урнашкан. Ой, күз алдына да китерү кыйын. Менә шул кадәр матурлыкны күрмәс идек. Шул кадәр яхшы, ягымлы, күркәм дуслар таба алмас идек. Менә балыкайларыбызның, шушы кичкенә балаларның туган телебезгә, аның гореф-гадәтләренә мәхәббәт уянмас иде. Искиткеч без Фәнир әфәндегә рәхмәтлебез. Шаккатмалы килгән сайын киләсе килеп тора. Монда без үзебезгә илһам алып, күңел шатлыгы табып, яңа ачышлар ясап, килгән сайын килеп торабыз. Тәрбия эшендә иң кирәкле җырлар аныкы дип уйлыйм мин. Туган якка мәхәббәт, әнигә булган ихтирам, мәхәббәт, туган йортка, туганнарга, шундый матур хисләр белән сугарылган җырлары Фәнир Галимовның. Абдулла Алиш куян кызы. Бер сыры куянның үзе төсле зур кулаклы, бик иркә, бик кадерле бер кызы булган. Ул аны бик ярата икән. Көннәрдән бер көнне куян иркә кызына яңа киез атып. Монда инде татарның безнең ягында гомергә минем күргәнем юк. Дөрес, татар яшәгән, без инде татар булдык гомергә. Әбекәй минем 100 яшьтән артык үтеп китте. Ул гомергә әйтәдер инде, без татарлар дип әйтә торган. Әтием 70 яшьтә үлеп китте. Ул гомер татар дип әйтәдер инде. Үзебезне без татар дип йөрибез. Без тарих буенча да татар. Без яшәгән һәм безнең әтиләр, әбиләр, менә аларның истәлеге, аларның монда рухлары, аларның монда бөтен яшәү шулай булган. Dünyada бар ökesiz balığan nazıga muhtaç yetimler balalarını taşlap gitken etiler var niler elde siz var tuğanlarım yavanış dayanışım hasretlerini taratuşu deyip şan atışı şatlığım kıvanışı. Yürek erni, yani şuşu tilimiz, ғұрып-ғадетlerimiz юғалу. Ол бит алтынан қайтарып болмай яғадан. Аны мына шушы biz әле соңғы шушында буындыр. Үзебезнең ата-бабаларыбызның үткәннәрен киләсе буынга бирүче бер шылбырдыр без. Менә шушыны, шу шылбырны үзмәчә шушы бездән соңгы буыннарга тапшыра алсак иде. Чөнки әгәр дә бездә нәрсәдер калдыра алмасак, бетә хәзер бүгенге көндә менә шу мәсьәлә бик авыр мәсьәлә. Инде Кашагында түріше ойлап мен айтам. Біріміз де ғұмырлық түгіл. Теге дүнияға кеткенше бар бетінде. Теге дүнияға кеткеш сенің қабіріңе келіп, өз тіліңде сеңа вағаз оқып, дұға қылып кетердей балалар қалыр ма екен? Ол бет мына біз бет өзіміздің әлі ата-бабаларымызға барабыз, оқимыз. Тілімізде